Сәлам егетләр, мин килеп җиттем. Сәлам Азат. Син тагы соңга каласың. Исәнме, Азат? Кайларда йөрисең? Тиздән телевизордан хоккей башлана. Сәлам, Азат. Сен кайдан булай кызарынып килеп кирдең? Узган атнада бассейнга язылган идем. Йөзәргә бардым. Аннан соң Әминә белән теннис уйнадык. Шуннан чабып килдем. Мин бер дә бассейнда йөзәргә яратмыйм. Елгада, диңгездә су коену күпкә яхшырак. Бассейнга атнага ничә тапкыр барасың? Кайдагы бассейнга йөрисең? Атнага 2 тапкыр су спорты сараена барам. Миңа бик ошый. Ә мин саф һавада спорт белән шөгыльләнергә яратам. Сәламәтлек өчен бу бик файдалы дип уйлыйм. Мин чаңгыда йөрим, тимер аякта шуам. Ә мин чана шуарга яратам. Гафу егетләр. Әйе, тыңлыйм. Хәерле көн. Син шул чана шусаң гына инде. Чаңгы белән тимер аяк синең өчен түгел. Быел чаңгы эстафетасында мин беренче урын яуладым. Син шулай әйбәт шуасыңмы? Афәрин. Рәхмәт. Ә син нинди спорт төрләре белән кызыксынасың? Ә минем дөресен генә әйткәндә, кышкы спорт төрләренә исем китми. Мин җәйге спорт төрләренә өстенлек бирәм. Су койнырга, волейбол һәм футбол уйнарга яратам. Хоккейны телевизордан гына карыйм. Я? Нәрсә турында сүз көрәштерәсез, егетләр? Спорт һәм тагын бер тапкыр спорт. Рушанга кышкы спорт төрләре ошый. Артур җәйге спорт төрләрен ярата. Шул турда сөйләшәбез. Син кайсы спорт төрен үз итәсең? Минем өчен миңа кышкы спорт төрләре дә, җәйгеләре дә ошамый. Бу бушка вакыт үткәрү дип уйлыйм. Иң мөһиме, беләсезме нәрсә? Нәрсә? Әйдә, әйт. Я, сузма. Югары тизлек, буш юл һәм машина. Машинага утырасың да, куасың. Аңлашылды. Автобуслар. Куркыныч шигырь. Мин дә өнәп бетермим, әмма карарга яратам. Егетләр, тынлык. Хоккей башлана.